Әйтәйек, data science областы алабыз бит инде. Бында 90%, даже 95% ул теге ошо данныйларды йыу, безгә мәгълүмат йыу, информация йыу була. 5% гына ул теге программисттар, теге программа эшләй, модельләр эшләй. Шунлыктан да бына безнең әлеге вакытта мин беләм ничек уже теге программаны эшләргә, әмма безнең на тавыштар ханы әле һаман әз. Безнең 250 сәгать әлеге вакытта язылган. Кемендә 500 кирәк. Идеаль случай әйтәйек, уныһында меңдән үтәргә тиеш. Шуга ла менә конкурс бетте дип тавыш яздыруды туктатырга ярамай, һәм дә үзегездә яздырырга тиешсез, һәм башкаларды ла өйрәтеп, күрһәтеп, уларны ла сакырга тиешсез. Яңа кешеләр кирәк инде, яңа тавышлар кирәк. Чөнки бер генә әлеге вакытта безнең проектта 260-тан артык кеше катнаша. Димәк, 260 бездә тавыш бар, төрле тавыш бар. Күбрәк булган һәм 5000 төрле тавыш булса, ул безгә бигрәк тәһәбәт була инде. Монда хәзер эксперимент үткәрергә кирәк иде. Менә безгә июль айында безгә ошо датасет бирәләр, язган тавыш текстларда. Һәм мин адактан экспериментлар үткәрәм. Чөнки бер яктан компьютер өчен хулга барыбер. Инде һезнең правила башкорт телендә, рус телендә, шул кына урыстарында күп бит инде. Его, шуны уртада ул бигрәк тә күбрәк. Һәм бер юлы инде менә әйтәйек, теге башкортча менә ватан түгел, ватан дип әйтәбез бит инде. Бында бәлки менә без шундай һүзләрдә без ва хәрефен у хәрефенә әйтәйек. Безнең у хәрефе юк бит инде, шуга мен уйлап сыгарга менә теге у теге өстәге койрыгы менән булган хәрефтәр өстәп в хәрефтәрен теге өндәрен теге өстәп өйрәтергә бәлки ул һәйбәтрәк юлдар. Шуга бу эксперимент үткәрмәйсә әйтеп булмай. Шул кына уртала булган һүзләрне теге адактан эксперимент үткәргәс әйтәм инде, менә был юлда ошлай укыгыз, бында укыгыз. Әлегә точно әйтә алмыйм. Шуга ничек укый алагыз, шулай укыгыз, чөнки бында менә икенче модель, аны адактан һезнең хатагызды барып төзәтә аласык. Шуга ватанда дөрес әлеге вакытта ватанлы дөрес. Кайны дөресрәк, унан адактан әйтәм.